Әнгәм Аднабаев, кара икмәк. Әнкәй миңа кара икмәк шәйнәп, имезлеккә салып биргән дә, үзе киткән урак урырга. Ялаганмын, ләкин чыдаганмын, икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш, беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телеме өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 грамлап аны бүлгәннәр. Кош теледәй шул грамнар өчен сугышканнар, хатта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсең дә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез, кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыйбыз хәзер калачын. Тик калачның тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге шилләләрдә җиң сызганып кемнәр иккәнен. Без онытмыйк бәрәкәтле җирнең, кара икмәген.